Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Калабызга Мордовия Республикасыннан кунаклар килделәр. Яшәү минимумы күләме тагын үзгәрәчәк. Азнакайда урып-чиюга керештеләр. Үткән елларда әлбәттә Мордовия Республикасыннан кунаклар килделәр. Делегация вәкилләрен нефтчеләр башкаласы белән Тимур Нагуманов үзе таныштырды. Тулырак алдагы сюжетта. Мордовия Татарстан Республикасы Манук Иделбуй федераль округына керә. Башкаласы Саранск шәһәре. Әлмәт каласыннан 550 чакрым ераклыкта урнашкан. Саранска барып җитәр өчен 8 сәгатьтән артык вакыт кирәк. Ерак араларын якын итеп Әлмәт шәһәрен зурлап делегация белән килүләр шатлыклы күренеш. Кунаклар шәһәр белән танышуны калабызда күптән түгел ачылган инженерлар лицейнан башладылар. Әлеге уку йортында барлык сыйныфлар, спортзал һәм шул исәптән бассейн, ашхана югары заман таләпләренә туры килерлек итеп төзелгән. Но везде специфика такая, что скандинавский стиль в оформлении, то есть обязательно. Бөтен җир Скандинавия стиле буенча ясалган. Һәр җирдә үтә күренмәле пыяла, сорак төсләр, интерактив мультимедия, менә шундый магнит маркер такталар барлык классларда да бар. Кайсы бер классларда интерактив панельләр урнаштырылган. Һәрбер класс үзенә кирәкле техника белән яраклаштырылган. Но по ситуации, то есть подбирали под кабинеты, не везде это надо, где-то проекторы интерактивные у нас. Делегация вәкилләре белән экскурсия нефтяник Боссарай һәм Мирас спорт комплексында дәвам итте. Нефтяник Боссарайында Иделбуй федераль округы буенча ярышлар үткәрелсә, Мирас спорт комплексы үзенең заманчалыгы, функциональлыгы белән аерылып тора. Мы его называем зал активного механизма. Бу залны без озак яшәү залы дип йөртәбез. Бу реабилитация залы булып тора. Монда балалар өчен тренажерлар залы бар, коляскада йөрүчеләр өчен дә тренажерлар бар. Шәһәр халкының яраткан ял итү урынына әйләнгән пляж территориясендә кунакларга хуш килде. Кунаклар шулай ук Ленин урамы һәм Әлмәт иҗтимагый үзәгендә булдылар. Любой город, поселок включает два направления. Первое. Барлык шәһәрләрендә тормышы ике өлештән тора. Беренчесе кайда яшәргә дигән сорау булса, икенчесе нәрсәгә яшәргә. Сезнең шәһәрдә бөтенесе дә бар. Беренчедән бик матур табигать, икенчедән җитәкчелек тарафыннан шәһәр өчен бик күп эш башкарыла. Шәһәр кешеләр өчен уңайлы яшәү шартлары тудырылган. Мин Мордовия кешесе буларак, миңа сезнең шәһәр ошады дип әйтә алам. Алсу Амирова, Илгиз Шәрифҗанов, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2022 ел башына Россиядә җан башына яшәү минимумы 11950 сум тәшкил итәчәк. Россия Федерациясе премьер-министры Михаил Мишустин имзалаган карар хокукый мәгълүмат порталында басылып чыкты. Яшәү минимумы күләме хезмәткә яраклы халык өчен 13026 сум, пенсионерлар өчен 10277 сум, балалар өчен 11592 сум тәшкил итәчәк. Агымдагы ел башыннан илдә минималь һәм яшәү минимумын исәпләүнең яңа методикасы эшли башлады. Аларның күләме куллану кәрзиненнән түгел, медиация кеременнән чыгып билгеләнә. Азнакай игенчеләре уракка төште. Урып-чию эшләре беренчеләрдән булып Фәнүс Каримов крестьян фермалы хуҗалыгында башланып китте. Тулырак махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сюжетында. Быелгы җәй авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен бик кырыс килә. Коры һәм эссе һава торышы уңыш алуга тискәре йогынты ясарга мөмкин. Ләкин ничек кенә булмасын, игенчеләрнең төп максаты булган уңышны бертүген дәйрәм итмичә җыеп алу. Юк бит бездә бик яуда менә бит шул яумаганга инде. Менә үткән ел монда шулай иде. Бурып бетереп булмады. Быел башка җирдә ничектер бездә. Яугалап китте инде, китмәсә болай булмас иде. Дәрәк сипкәләп китте. Фәнүс Каримов крестьян фермер хуҗалыгында эспарцет культурасын урып җыюга керештеләр. Әлеге культура 550 гектар җирне били. 60 гектарда люцернаны да уруга керештек, диде Фәнүс Каримов. Ел коры килүгә карамастан, эспарцет гектарыннан 10 центнер уңыш бирә. Бик яхшы күрсәткеч дип билгеләп узды җитәкче. Где-то 10 центнер тирәсе уңыш чыга. Бу инде булайлар белән чагыштырганда бик яхшы дип әйтелә, потому что затраты юк моның. Яз көне сирәсе юк, яз көне тормагысы культелесе юк. Тормысында урасында сугып аласың. Шуның белән спрос бик сатып алучылар бүген үзе арттан йөриләр. 30 сумнан былтыр саттык, быел инде бәясе күтәрелер дип уйлыйбыз тагында. Потому что уңыш бик юк, бездә менә яз буена беренче тапкыр яңгыр яуды. Но аңа да карамастан уңышны бирә. Әле өмет бар менә бу эспарцеттан яңгырлар яуып китсә, икенче кусыда булмасмы дип.
Көз узун келсе инде икенче курста берсе бик яхшы булыр. Әкше. Әлеге культура бик кыйммәтле санала. Хуҗалыкта люцернадан да яхшы уңыш чыгар дип өметләнәләр. Урып җыю эшләре әле башландыгына, алда тагын 105 гектарда будай, 50 гектарда арпа белән солы да бар. Ару талуны белмәс авыл хезмәтчәннәренә уңышлар тели. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Эш бирүчеләр тарафыннан мәшгульлек хезмәте органнарына 2 миллион 100 меңнән артык вакансия тәкъдим ителгән. Россиядә теркелгән эшсезләр саны 1 ай эчендә 1 миллион 200 мең кешегә кадәр кимегән. Бу турыда Россия Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгына сылтама белән РИА Новости хәбәр итә. Элегрәк Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы башлыгы Антон Котяков хәбәр иткәнчә, 12 майга Россиядә 1 миллион 530 меңнән азрак кеше эшсез дип теркәлгән. 15 июньгә булган мәгълүматлар буенча, мәшгульлек хезмәте органнарында теркәлгән эшсез гражданнар саны 1 миллион 292 мең кеше тәшкил иткән. Эш бирүчеләр тарафыннан мәшгульлек хезмәте органнарына 2 миллион 134 мең берәмлек вакансия тәкъдим ителгән диелә документта. Татарстан Республикасында 2024 елга кадәр билингваль һәм полилингваль мәктәпләрдә эшләү өчен 200 педагог әзерләү планлаштырыла. Татар информ агентлыгы хәбәр иткәнчә, республикада полилингваль комплекслар төзү проекты уңышлы тормышка ашырыла. Казан һәм Алабугада шундый 2 учреждение эшли инде. 2024 елга шундый мәктәпләр кабат Казанда, Яшьяллы, Әлмәт, Түбән Кама шәһәрләрендә дә ачырга планлаштырыла. Мондый максат өчен югары һөнәри дәрәҗәдәге педагоглар булуы шарт. Алар фәнне кызык кына түгел, бәлки баланы кызыксындыру өчен аны татар, рус һәм инглиз телләрендә гамәлгә ашыра алырлык итеп сыйфатлы белем бирү өчен кирәк дип белгечләр. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов та үзенең туры эфирында Әлмәткә полилингваль комплекс кирәк дип сөйләде. Хәзерге вакытта аны төзү буенча сөйләшүләр алып барыла. Җитәкче шулай ук бүгенге көндә бу мәсьәлә шәһәр халкын иң борчыган сорауларның берсе икәнен дә ассызыклап үтте. Алсу микрорайоны инде тиешенчә төзелгән, ләкин бүгенге көндә анда кызганычка каршы инфраструктура юк. Әмма мәктәп өчен участок билгеләнгән. Объектив сәбәпләр аркасында төзелеш процессы бераз тоткарланды, сөйләшүләр алып барыла, диде спикер. Адымнар полилингваль комплексы 1224 урынга исәпләнгән. Бу өстенлекле бурычларның берсе, диде район башлыгы. Быел бердәм дәүләт имтиханы буенча рекордлар бар. Әлмәт районының 10 укучысы иң югары балны җыйган. Уңышның башында әлбәттә хезмәт тора. Узак һәм җентекле әзерлектән башка имтиханны тапшырып булмый дип саныялар. Эмилия Хальфиева һәм Риналь Шәйдуллин рус теле буенча 100 балл җыйган. Алар бу хезмәт нәтиҗәсенә тырышлык бәрабәренә ирешүләрен яшерми. Можно сказать, что да, я ожидала этот результат, потому что... Мин бу нәтиҗәне көттем дияргә дә була, чөнки моңа мин бик озак әзерләндем. 2 ел вакытым китте. Минемчә, иң яхшы стимул үз алдыңда куйган максат һәм 100гә баруыңа белгәндә син аңа ирешәсең. Русский язык мне и так. Рус теле миңа җиңел бирелә иде. Югары уку йортында өстенлектә шул иде. Миңа ошый. Остальных предметов. Ну, да, он мне нравится. Ширмешән районында урнашкан Шумешка авылы рәсми рәвештә оешканлыгына 100 ел тулуын билгеләп үтте. Пандемияга бәйле рәвештә 1 елга кичектерелгән бәйрәмдә Рәдифә Ногманова да булып кайтты. Ширмешан районы урманнары арасында урнашкан Чумачка авылы нәк бер гасыр элек барлыкка килгән. Рәсми интернет чыганакларда авылның барлыкка килү тарихы һәм төгәл даталары булмаса да, аңа югары Карамал һәм югары Чигадай авылы кешеләре нигез салган дигән фикер йөри. Һәрхәлдә торак пункт барлыкка килү нигезендә революция һәм аның җир турындагы декреты ята. Авыл Түбән Карамал авылы җирлеге составына керә, торак пунктта юл һәм газ кертелгән. Биредә яшәүчеләр чишмәләр һәм артезиан коюлары белән туклана, алар һәр ишек алдында диярлек бар. Авыл җирлеге башлыгы Александр Митякин сүзләренә караганда, Чумачканың 100 еллыгын узган ел билгеләп үтәргә тиеш булганнар, тик вирус пандемиясе комачаулый. Шуңа да бәйрәмне 1 елга күчерергә туры килә. Әмма нәтиҗә көткәннән дә артыграк килеп чыга. Чумачка авылының 100 еллыгына авылдашлар бергәләшеп менә шушындай мемориаль комплекс булдырырга уйлаганнар. Анда алар Бөек Ватан сугышында мәрхүм булган авылдашларның исемнәрен, шулай ук авыл үсешенә өлеш керткән авылдашларның исемнәрен мәңгеләштергәннәр.
Бөек Ватан сугышы кырларында 24 чумачкалы башын салган аларның исемнәре белән янәшәдә икенче бөтен дөнья һәм Әфган сугышларына катнашучыларның исемнәре дә бар. Моннан тыш чумачканы имам хатиблары, хөрмәтле авыл кешеләре һәм халыкның сәламәтлек сагында торган фельдшерлар һәм кендек әбиләренең исемнәрен дә керткәннәр. Бу мемориал Габдулла Латипов инициативасы һәм Татарстан нефтчеләре ярдәме белән мөмкин була. Татнефть компаниясе мемориал төзелешенә саллы өлеш кертә. Нефть чыгарагы Чермеш районында бик күп ул. Бик зур рәхмәтле без Чермешан халкы, особенно Татнефтьке, мелкий компанияларга, Татнефтепром, Грейс, Шушмаюл, особенно бик каты булышалар безгә, финансирование, поддержка белән. Аларга бик зур рәхмәт. Кайсы районда, кайсы җирдә нефть бар, халык матур яхшы яши. Район җитәкчелеге Чумачка халкы һәм кунаклары катнашында мемориалны ачу тантанасыннан соң бәйрәм концерты булды. Аның барышында авылның өлкән кешеләре, укытучылар, үрнәк гаилә һәм яшь парларны бүләкләделәр. Бәйрәм халык уеннары һәм биюләр белән дәвам итте. Рәдифә Нагманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Иске Михайловка авылында Милләтләр мәдәнияте фестивале узды. Анда районыбызның төрле авылларына фольклор ансамбльләре чыгыш ясады. Кунаклар өчен милли йолалар күрсәтелде. Фестивальдә хәбәрчебез Фирая Юнусова да булып кайтты. Шушы көннәрдә Иске Михайловка авылында милли бизәкләр дип аталган милли мәдәният фестивале булып узды. Анда Габдрахман, Кәшер, Нәдер, Илтенбута һәм башка бик күп Әлмәт районы авылларыннан иҗат коллективлары килгән иде. Иске Михайловка җирлегенә 9 авыл керә. Анда бик күп төрле милләт вәкиле бик дус тату яши. Татарлар, руслар, мордва, Азәрбайҗан, үзбәк һәм башка милләт кешесе биредә бер гаилә булып гомер итә. Максаты шул бирдәге матур тату яшәгәчтен үзебезнең халкыбызның шушы матурлыгын, җырларын, биюләрен күрсәтү шул максаттан эшләнә торган эш инде бу. Аллаһка шөкер дип әйтәсем килә. Без халык һаман тату яшибез. Аллаһка шөкер. Бик ярдәмчел. Ни өчен дигәндә мондый мероприятиеләр уздырганда бер сельсовет башлыгына бөтен эшне җырып чыга алмый. Авылыбызда активистлар бик күп. Шуңа күрә алар аркасында инде менә бу эшләр эшләнә. Шуңа күрә мин авыл халкына бик зур рәхмәтле. Авыл җирлегендә бүгенгесе көнгә 2005-3000 якын кеше яши. Колхозлар инде күптән таралса да, бу авылда 3 крестьян фермер хуҗалыгы эшләп килә. Авыл халкы аларга бер тавыштан рәхмәт сүзләрен ирештерә. Безнең ирекле авылы һәрберебез өчен дә, минем өчен бигрәктә дөньяларда иң матур авыл. Безнең борынгы әби бабайларыбызда шушы җирнең матурлыгына, гүзәллегенә сокланып, шушында килеп урнашып гомер иткәннәр. Иң гүзәл як туган як, ишек җыры туган як, әткәй, әнкәй, әби бабай гомер иткән моңлы як. Халыклар мәдәнияте фестивале биредә икенче тапкыр уздырыла. 20ләп милләт вәкиле бер гаилә булып гомер иткән авыл җирлегенә җыенга да 20ләп коллектив чыгыш ясарга килүдә очраклы булмаган күркәм символика. Алар һәрбере үзләренең иҗат коллективлары белән килгән. Бөтен халыкны берләштерү дип уйлыйм инде. Әйдә, җырлыйк әле, җилкендерик әле хисләрне. Бу бәйрәмдә халкыбызның барлык милли бизәкләренә, уеннарына, ярыш көрәшләренә дә урын табылды. Җырбанга искиткеч табигатка хозурланып, хәрби хезмәттән җыенга дип кайткан Имнас Саттаров та фестивальдә катнашуы белән горурлана. Жырлар жырладым. Альмешский политехнический техникумда 4 курсны бетердем, дипломны алдым и армия комплектләрсе. Халыклар мәдәнияте ул милли костюмнар, йолаларга бәйле җыр биюләр генә түгел, ә һәр халыкның милли ризыклары да әле. Чуашларның күәсе, мордваларның кулагасы, урысларның сырасы, татарларның шәйи янына күп милләтле көнчыгыш халыкларының гаҗәеп ризыклары да күптән инде лаеклы урын алды. Төрле милләт халкының яратып пешерелгән үзләренә генә хас ризыклары да фестиваль кунакларына хуш килде. Фирая Юнусова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 4 июль көнне Алмаз шәһәр стадионында Муковнин Вячеслав Александрович истәлегенә ветераннар арасында футбол буенча республика турниры узды. Күңелләре 18дә булган спортчылар белән Лина Хасаншина сөйләшеп кайтты.
Турнирда Бүгілме, Шистай, Әлмәт командалары қатнаша. Қатнашушылар 45+ һәм 55+ яш төркемнәрендә. Монда җыелганнар үзләренең яшьлекләрен, футбол уйнаганнарын искә төшерәләр, туп тибүләрен, яшьлекләрен искә ала. Муковнин Вячеслав Александрович истәлегенә багышланган футбол буенча республика турниры 12 ел балалар яшүсмерләр арасында үткәрелсә, быел беренче тапкыр ветераннар арасында уза. Вячеслав Александрович күп еллар Буравикта уйнаган һәм Буравик командасы капитаны, балалар футбол командасы тренеры, хоккей клубы директоры булган әлмәтле яхшы футболист. Вячеслав Муковнин футболга шын йөрәгеннән гашыйк уенчы да, тренер да. Ешрак балалар арасында турнирлар үткәргән. Вячеслав Александрович ветеран буларак уйнаган кеше. Шуңа күрә хәзер футбол буенча республика турниры ветераннар арасында үткәрелә. Ребята, которые живут футболом, ветераны. Футбол ветераннары көчле командаларда уйнаган спортчылар. Чистай командасы яхшы иде, Бүгілме футбол шәһәре иде. Футбол белән яшәүчеләр өйдә генә утырмасын, күрешсен, аралашсын, искә төшерсен, уйнасын өчен уздырабыз. Сидим дома, вспомнить, да, поздороваться, поговорить. Нәтиҗә иң мөһиме түгел, аралашу мөһим ди ул. 4 команда арасында 20 минутлап 3 уен узды. Һәр командага медаль, иганәчеләр бүләкләре әзерләнгән. Андрей Муковнин оештыручыларга, ветераннар советына, футболчыларга, Юлия Полежаевка әтисе истәлегенә үткәргән турнир өчен, хәтер истәлек өчен рәхмәтен җиткерде. Һәр шәһәрнең командасы ветераннар арасында турнир оештырганга һәм чакыруга рәхмәт әйтә. Җиңәсе килүендә яшерми. Без Бугульмадан килдек. Зур рәхмәт сезгә. Җиңүгә өметләнәбез. Рәхмәт. Без Чистайдан җиңү артыннан килдек. Турнирга теләге булган һәр әлмәтлек килә алган. Язга исә оештыручылар масштаблырак турнир үткәрергә җыйналар. Лина Хәсәншина, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.